Исәнмесез, укучылар. Математика төгәл фән. Киләчәкнең тоткасы. Шуңа күрә һәр укучы бик нык өйрәнсен аны. Балалар, дәрес уңышлы килеп чыксын өчен безгә нәрсә эшләргә кирәк? Әйе, дөрес. Укытучыны игътибар белән тыңларга, биремнәрне тиз һәм төгәл үтәргә кирәк. Әйдәгез сезнең белән математик диктант эшләп китик. Дөрес җавапларны гына этер аша языгыз. 4 һәм 3 саннарының тапкыр чыгышын табыгыз. Бүленүче 60, бүлүче 6, өлешне табыгыз. 5-не 3 тапкырга зурайтыгыз. 5-не 3-кә арттырырга. 34 килеп чыксын өчен 9-га нинди санны киметергә кирәк? 28 һәм 17 саннарының суммасы ничәгә тигез? 20-не 4 тапкырга киметегез. 20-не 4-кә киметегез. 35 һәм 25 саннарының суммасын 6-га бүлегез. Дөрес җаваплар белән танышып чыгыйк. Бик яхшы. Әйдәгез хәзер сезнең белән мәсьәлә чишеп китик. Рәсемнәр күргәзмәсенә 5-нче сыйныфның 8 укучысы 2-шәр рәсем биргән. Күргәзмәгә 5-нче сыйныф укучылары барлыгы ничә рәсем биргән? Әйе, 5-нче сыйныф укучылары 16 рәсем бирде. Мәсьәләнең җавабын нинди гамәл белән таптык? Тапкырлау гамәле. Афәрин. Алдагы мәсьәләне эшләп китик. Рәсемнәр күргәзмәсенә 6-нчы сыйныфның 5 укучысы 3-шәр рәсем биргән. Күргәзмәгә 6-нчы сыйныф укучылары барлыгы ничә рәсем биргән? Әйе, 6-нчы сыйныф укучылары 15 рәсем бирде. Мәсьәләнең җавабын шулай ук нинди гамәл белән таптык? Тапкырлау гамәле. Афәрин. Хәзер әлеге 2 мәсьәләне берләштерик. Рәсемнәр күргәзмәсенә 5-нче сыйныфның 8 укучысы 2-шәр рәсем, 6-нчы сыйныфның 5 укучысы 3-шәр рәсем биргән. Күргәзмәгә 5-нче һәм 6-нчы сыйныф укучылары барлыгы ничә рәсем биргән? Барлыгы ничә рәсем икәнен табыйк. Беренче гамәл итеп 5-нче сыйныф биргән рәсемне табабыз. 2 тапкыр 8 тигез була 16 рәсем. Икенче гамәл итеп 6-нчы сыйныф биргән рәсемне табабыз. 3 тапкыр 5 тигез була 15 рәсем. Хәзер барлыгын табу өчен килеп чыккан рәсемнәр санын кушабыз. 16 кушам 15 тигез була 31 рәсем. Димәк, барлыгы 31 рәсем. Укучылар, дөрес җавап белән танышыгыз, хаталарыгыз юкмы? Бу мәсьәләнең чишелешен аңлатма белән дә язып була. 2 тапкыр 8 кушам 3 тапкыр 5 тигез була 31 рәсем. Әлеге мәсьәләне ничә гамәл белән чиштек? Әйе, дөрес.
эш гамәл белән шиштек. Димәк, безнең дәресебезнең темасы эш гамәлле мәсьәләләрне шишәргә өйрәнү. Укучылар, искә төшереп китик әле. Мәсьәлә шишу өчен безгә нәрсә эшләргә кирәк? Мәсьәләне игътибар белән укырга, мәсьәлә шартын билгеләргә һәм сорауына игътибар итәргә, мәсьәлә бер гамәл белән генә шишелмәсә, аны өлешләргә бүлергә, шишелешнең дөрес гамәлен сайларга, шишелешне язарга һәм җавапны язабыз. Хәзер 64-нче биттәге икенче мәсьәләне карап китик. Әни килограммы 10 сумнан 3 килограмм бәрәңге һәм килограммы 20 сумнан 5 килограмм алма сатып алды. Алмалар өчен әни бәрәңгегә караганда ничә сумга күбрәк түләгән? Сорауга җавап биреп, мәсьәләне шишәбез. Беренче сорау. Әни бәрәңге өчен ничә сум түләгән? Әйе, әни бәрәңге өчен 30 сум түләгән. Икенче сорау. Әни алма өчен ничә сум түләгән? Әйе, бик дөрес, әни алма өчен 100 сум түләгән. Алмалар өчен әни бәрәңгегә караганда ничә сумга күбрәк акча түләгән? Әйе, бик дөрес укучылар, әни алмалар өчен бәрәңгегә караганда 70 сумга күбрәк түләгән. Хәзер дөрес җавап белән экранда танышып чыгыгыз. Хаталарыгыз юкмы? Укучылар, эш гамәлле мәсьәләләрне шишу белән танышып чыктык. Сезне дәресебезнең практик өлешендә көтеп калам. Сау булыгыз.